Сәлем дуслар, шәһәребезнең урамнары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Һәм бүген мин сезгә Катанов тыкрыгы турында сөйлим. 3-нче гимназия тыкрыгы, Городецкий тыкрыгы, Коммуна мәктәбе тыкрыгы, мәктәп тыкрыгы. Булар барысы да бу урамның элекке исемнәре. Бу тыкрыкта бик күп танылган шәхесләр яшәгән. Мәсәлән, менә бу йортта 1931-34 елларда танылган композитор Фәрит Яруллин торган. Биредә Казан дәүләт университеты профессоры Николай Катанов яшәгән. Һәм халык арасында Октябрь революциясенә кадәр бу тыкрыкны Катанов тыкрыгы дип йөрткәннәр. Ә инде 2005 елда Николай Катанов истәлегенә бу тыкрыкка аның исеме бирелә. Шулай ук бу урамда танылган опера җырчысы Мәрьям Рахманкулова да туган һәм яшәгән. Мәрьям Рахманкулова 1901 елда туа. Аларга Габдулла Тукай бик яшь килә. Мәрьям аның шигырьләрен яттан укый. Аңа Зиләйлек, Анам кабере, Туган тел шигырьләрен көйләп җырлап күрсәтә. Танылган химик академик Арбузовларның да музей йорты биредә урнашкан. Әлеге модерн стилендәге бина 1913 елда төзелгән. Йорт төзелгәннән соң бер тапкырда үзгәртеп корылмый. Һәм бинаның барлык архитектура детальләре сакланган. 1917 елдагы революциягә кадәр йортның хуҗасы рәссам Иван Шишкинның бер туган сеңлесе була. Ә 1916 елда йортны академик Арбузов сатып ала һәм шунда яшәп кала. Хәзер биредә әйткәнемчә академик Арбузовларның музей йорты урнашкан. Без аның турында сезгә сөйләгән идек инде. Хәтерлисезме? Йорт 1913 елда төзелгән. Һәм 1916 елга кадәр монда рәссам Шишкинның сеңлесе яшәгән. Арбузовлар гаиләсендә бер кагыйдә булган. Алар бер кашан да өйдә эш турында сөйләшмәгәннәр һәм химик тәҗрибәләр үткәрмәгәннәр. Дуслар, Шаян ТВның YouTube каналына кереп, Шаян тарих тапшыруының башка чыгарылышларында карый аласыз. Танылган шәхесләрне белегез, туган як тарихын өйрәнегез. Бүгенгә сау булыгыз.